Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Эшмәкәрләрне яклап. Эшмәкәрләрне ярамы төрмәгә утыртырга дибеме. Безнең ул статистика буенча андый кешеләр күбәя дә күбәя. Татарстанда кулга алынган эшмәкәрләрне иреккә чыгарырга сорыйлар. Айда Шаймарданов. Авылларга юллар, шәхси фермерлык хуҗалыкларына кредитлар кирәк. Belki işi olarak vermedi, bir tane salgına telidir. Belki tüzür getirir, bir tane işlerini aparla telidir. Авыл халкына 4-нче ел рәттән күрсәтелә торган дәүләт ярдәме турында Фәйрүзә Мәҗитова. Тарихи Болгар җирлегендә иртә таңнан янгын чыкты. Утны сүндерү өчен күпме вакыт китә? Махсус өйрәнүләрдән Руслан Сынҗанов. Җыма хатлары иленә сәфәр. Татарстан президенты бу ялларда Төркмәнстанда булды. Урта Азиянең әлеге иле белән безнең республиканы төрле өлкәдә хезмәттәшлек җепләре бәйли. Ләкин аларны ныгыту зарур. Моны Рөстәм Миңнеханов Төркмәнстан президенты белән очрашуда белдерде. Гурбангулы Берди Мөхәммәдов белән аралашу илнең милли бәйрәме вакытында уза. Алар Ахалтыкин тукымлы атларга багышланган тантаналы тамаша кылды. Чабышкылар тизлеге белән хезмәттәшлекне арттыру мөмкинлеге бармы? Ашхабадтан репортаж. Аэропортта кунакны җирле традициялар рухында каршы алалар. Икмәк урынына колач. Рөстәм Миңнехановның Ашхабадка килеп төшүгә беренче очрашуы милләттәшләр белән. Әлеге очрашуга бөтен илдән иң актив 3 дистә татар чакырылган, ә гомумән алганда аларның саны 15 меңгә җитә. Төркмәнстан җирендә сезнең белән очрашуга шатбыз. Кайда гына яшәсәк тә безне татар халкының киләчәге турында кайгырту берләштерә, диде Рөстәм Миңнеханов. Безнең тарафтан нинди ярдәм күрсәтеп булар, без анда ярдәмне күрсәтәбез. Элемтәләрне ныгытучы ролен студентлар да үти ала. Татарстанда хәзерге вакытта Төркмәнстаннан 3000 егет һәм кыз укый. Казанда белем алган студентларның берсе очрашуга да чакырылган иде. Нәзирә Ялкабова халыкара мөнәсәбәтләр буенча белгеч буларак, ике арада элемтәләрнең тогына ныгаячагына ышана. Күп нәрсә үзебездән тора, диде президент. Тел, мөрәфәдә, дин, кием, ризык, нәрсә, милләтне нәрсә күрсәтә. Шулай. Сәнәгать, икътисад өлкәсендә элемтәләрне ныгыту турында инде иң югары дәрәҗәдә сөйләштеләр. Төркмәнстан президенты белән очрашуда. Ике арада сәүдә әйләнеше 24 миллион доллар, аны арттыру мөмкинлеге зур. Төркмәнстанда КАМАЗ, Татнефть оешмалары актив эшли. Аларның җирле компанияләр белән хезмәттәшлекне киңәйтү шартлары бар. Для нас очень важно иметь таких партнеров. Значит, вы всегда нас поддерживаете на примере КАМАЗа. Значит, в самое сложное время вы давали заказ и, конечно, очень серьезно поддержали. Әлеге сөйләшү Төркмәнстанның милли бәйрәме мәйданында узды. Ашхабадта ат чабышлары үтә. Бу бары тик спорт ярышы түгел, зур фольклор җыены. Мәйданда халык эшелмәләре күргәзмәсе, милли уен кораллары яңгырый. Көрәшчеләр бил алыша. Җиңүчегә хәтта дөя бүләк итәләр, әмма бәйрәм үзәгендә ул түгел билгеле. Уңга карасаң да, сулга күз салсаң да атлар балкый. Аларның рәсемнәре, һәйкәле, келәмгә төшерелгән сурәтләре. Мәйданда Алхитин тукымлы атларның иң җитезләре үз осталыгын күрсәтә, җайдаклары да калышмый. Түркменстан президенты дәрәҗәле кунагына әле быел гына дөньяга килгән колынны тәкъдим итә. Бу атлар илнең символы. Ике арада мөнәсәбәтләрдә чабышкы тизлеге белән ныгыр дип ышаналар. Рөстәм Миңнеханов инде быел Татарстанда Түркменстан мәдәнияте көннәрен уздыру тәкъдимен җиткерде. Киләсе елга безнең делегация Урта Азия иленә юл алырга мөмкин. Лейтенант Фулена, Яңа Гасыр каналы. Татарстанга кайтабыз һәм көннең башка яңалыклары белән дәвам итәбез. Эшмәкәрләр иреккә чыгаруны сорый. Бизнес ришвәтчелеккә каршы иҗтимагый үзәгенә кулга алынган 25 эшмәкәр мөрәҗәгать иткән. Бүген шуларның 4-сенең эшен карадылар. Очрашуга җыелучылар сүзләренчә, эшмәкәрләрне кулга алу канун нигезендә хупланмый. Моның икътисадка зыяны зур. Кемнәрне нәрсә өчен хөкем итмәкчеләр һәм аларны ничек якларга җыеналар? Айзат Шаймарданов. 3 баласы бар. Несовершеннолетние бөтенесе дә.
Иң кичкенәсенә 1 яшь. Зөләйха ханым әлеге утырышка гаиләсе белән улы Марат Галиевны якларга килгән. Марат Галиев эшмәкәр, узган елның февралендә кулга алалар. Җинаять эше ачыла. Ул 2011-13 еллар аралыгында 95 миллион сум акча үзләштерүдә шикләнелә. Тикшерүчеләр фикеренчә, Марат Галиев Казан авиация институтына килешү нигезендә үз эшләнмәсе дип 18 миллион сумлык Кытай җиһазын урнаштырган. Аның гаепсез икәнен бөтен дөнья белә, инде хәзер без генә түгел, без аны шаккаттык бу хәлләргә. Ул зур ачыш ясады, аны итеп яптылар. Менә без көтәбез хәзер. Утырышта әлеге мәсьәләне җентекләп тикшерделәр. Бизнес ришвәтчелеккә каршы оешмасында түрәләр, юристлар, җәмәгать эшлеклеләре Марат Галиевның адвокатларына сораулар ява. Госконтракт исполнен, и есть ли претензии у госзаказчика к исполнителям на сегодняшний день? На КАИ оно никаких претензий не имеет. Министерство образования никаких претензий не имеет. Имеет претензии только один оперуполномоченный Вербулатов. Все. Төп мәсьәлә Казан авиация институтына урнаштырылган җиһаз Кытайдан гына сатып алынган, әллә ул үз эшләнмәсеме? Хокук саклаучылар шуңа игътибар итә. Действительно, оборудование закупалось в Республике Китай частично. Чыннан да җиһазның бер өлеше Кытайдан сатып алына. Контрактта бу тыелмаган, килешүдә 10 юнәлеш язылган. Һәм бары тик бер юнәлеш буенча гына Галиев үз көче белән эшләргә тиеш булган. Бу җиһазны урнаштыру, полимерны нано-модификацияләү. Ахыр чиктә очрашуга җыелучылар Марат Галиевның сак астында калуын дөрес түгел дип тапты. Бизнес ришвәтчелеккә каршы үзәге бу эшкә юристларын юлаячак. Утырышта моңа аерым тавыш бирделәр. Бу икенче эшмәкәр Дмитрий Глейтман эшен карау. Ул ел ярым рәшәткә артында утыра. Шунда Глейтман регион А җитәкчесе буларак Ибатуллин белән Сергеев эшмәкәрләре исеменнән эшләгән. Тикшерү әйтүенчә, Ибатуллин ИПСына заем дип ялган мәгълүмат белән 13 миллион сум акча күчерә. Алар җинаять эше канунсыз дип саный. Бүген шуңа охшаш 4 эшмәкәрнең эшен карадылар. 10 елда шундый закон кертеләр, эшмәкәрләрне ярамый төрмәгә утыртырга дип әмма. Ә безнең ул статистика буенча андый кешеләр күбәя дә күбәя. Шуңа күрә менә хәзер без бу общественная организацияны ясагач, безгә шундый заявлениелар килә башлады. Заявлениелар күп. Общество ягыннан ниндидер, үзенең мнениесе булырга тиеш дип уйлыйбыз бу вопрослар. Предпринимателей арестовывать мы не должны. Эшмәкәрне кулга алырга ярамый, чөнки бу очракта аның бизнесы җитештерү эше юкка чыга. Халык эшсез кала, салымнар түләнми башлый. Кулга алынган эшмәкәрләр белән эш дәвам итәчәк. Бизнес ришвәтчелеккә каршы оешмасына гына да ярдәм сорап инде 25 кеше мөрәҗәгать иткән. Айза Шаймарданов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бір сыйырға 2000, 3 сыйырға 3-4, 4 мең сум акча. Бу сыйыр асраучыларга дәүләт ярдәме. Быелдан шәхси хуҗалыкларга бирелә торган субсидия төрләре арткан, бакча агачлары сатып алырга, теплица өчен төзү материаллары, су сибү кирәк ярагына да ярдәм каралган. Бу авыл халкына азмы күпме кызыксындыру чарасы. Әлеге ярдәм авыл хуҗалыгы өлкәсендә нинди нәтиҗә бирә? Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Нурлатта Гыйрфановлар шәхси хуҗалыкны үстерү программасы буенча дәүләттән ярдәм алучыларның берсе. Без аларны 1 ел элек төшергән идек. Ул чакта малларның баш санын арттырып 11 сыйырга җиткерделәр. Үгез таналар да бар. Абзар төзү өчен субсидия алалар. Ул бик зур ярдәм булды безгә. Узган ел хуҗалыкларда сыйырлар саны 4000гә артып 11000гә җитә. Авыл җирлекләре башлыклары халыкның сыйыр асрарга атлыгып тормавын әйтә. Авыл җирлегендә безнең хәзер эшләр бетеп бара. Кеше көнлек эшкә күчә. Көнлек эшен эшләп кайткачтан хайван карау, хайван асрау әзрәк авыррак була. Аның өчен бит әле хайван асрарга тагынага печәнен, икмәген табырга кирәк. Сөт биясенең түбән булуы да җитештерүчеләр өчен файдага түгел. Бүген уртача 16-18 сумнан җыялар. Сөт заводлары кыйммәтрәктән сатып ала алуын, аерма алып сатучылар кесәсендә кала. Шуңа авыл хуҗалыгы кооперативлары кирәк дип белгечләр. Шәхси авыл хуҗалыклары или фермерские хозяйстволар керәләр икән кооперативка, образоваться итә добавленная стоимость. Ул акча кооперативта гына калмый, ул акча бүленә пайщикларга. Хәзер бакчачыларга да субсидия бар. Шулай да 2 ел элек булган түбән процентлы кредитларны кайтару тагында отышлы булыр иде ди фермерлар. Biz моны кайтарга тиеш. Бу әлбәттә кешеләргә мөмкинлек бирә, һәм кешегә ниндидер бер кысынкы рамкаларда гына түгел, үзе теләгән эшләрне башкарырга мөмкинлеге була. Ул бәлки шиби алырга теләмәйди, бүтәнне салырга телидер. Шәхси хуҗалыкларга ярдәм программасы өчен ел саен бюджеттан 2 миллиард сумнан артык акча бүленә. Быел да каралган ул. Сыйырларга да, кош-кортка да. Аны алу өчен җирле хакимияткә мөрәҗәгать итәргә. Фәйрүзә Мәҗитова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы.
Жерлі жетіштірушілердің пармезан һәм хамонға алмаш булырлык сырлары барма. Бу сырларны Россиягә кертүне тыярга телиләр. Моны нәрсә белән аңлаталар? Әлеге язманы Реальное время интернет-газетасыннан укый аласыз. Язгы чорның тагын бер куркынышы янгын. Бүген иртән тарихи Болгар җирлегендә ут чыга. Бәхеткә бу өйрәнүләр өчен төзелгән сценарий генә. Хәзер Татарстанда янгынга каршы көчәйтелгән режим гамәлдә. Урман хуҗалыгы һәм янгын сүндерүчеләр өйрәнүләрдә үзен ничек күрсәтте? Болгардан Руслан Хысындинов. Ульяновск өлкәсендә кырылудан башланган янгын Татарстанга кадәр килеп җитә. Ул санаулы минутлар эчендә 2 гектардан артык мәйданны камап ала. Өйрәнүләр шундый уйдырма белән башланса да, биредә барысы да җитди. Янәшәдә генә куе урман шуңа да килеп туган гадәттән тыш хәл вакыйгаларны тагын да катлауландыра. Урында дистәләгән махсус техника һәм тәҗрибәле янгын сүндерүчеләр эшли. Татарстанда монда өйрәнүләр ел сайын уздырыла. Аеруча янгынга каршы махсус режим кертелгәннән соң аны үткәрү аеруча мөһим. Яңа алымнар белән танышу өчен. Шул максаттан бүген Болгарга 200-дан артык урман хуҗалыгы хезмәткәрләре килде. Утны санаулы минутлар эчендә сүндереп чыгалар. Татарстанда 2011 елдан урманнарда ут күч чыкканы юк. Өйрәнүләрнең һәм заманча техникаларның ярдәмен күрәләр, әмма халыкка уяулыкны югалтырга ярамый. Скот гражданнарда да күп сөйлибез, инспекторлар халык белән очраша, аңлата. Халык та үзе бит аңлый. Аларга мин бик зур рәхмәтле, менә үзләре телефон белән сигнализировать итеп торалар. Бүген Болгарда иң яхшы Татарстан урманчысында ачыкладылар. 36 катнашучы өчен махсус биремнәр әзерлиләр. Тестирование үтәсен, сораулар нинди белемнәрне тикшерәләр, физподготовканы карыйлар. Ярыш үтәдә китә, иң мөһим урыннарда бәла казалар чыкмасын ди чарада катнашучылар. Куркыта инде, менә шушы безнең иң курыккан вакыт, менә шу вакытлар, менә һава торышы да салкынрак тора бит. Хәзерге вакытта бигрәк тә яз көне янгын куркынычсызлыгы көчле, шул сәбәпле без урманнарны ут күздән саклап торырга тиеш. Җиңүче булып Саба урман хуҗалыгыннан Рәис Шәкуров танылды. Ул тиздән Татарстандан бөтен Россия ярышында яклыячак. Болгардан Руслан Хысындинов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Тыл хезмәтчәннәре һәм шик сакчыларына һәйкәл, яңартылган дан аллеясы һәм 1000 кешелек хор чыгышы. Вот впереди должна быть надпись: «Растившим хлеб, ковавшим меч победы». Җиңү көнен билгеләп үтәргә ничек әзерләнәләр? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Мәдәни мирас объектларын ничек итеп сакларга? Нинди объектны ремонт эшләргә, реставрация эшләргә, нинди шактый гына күп эшләр алып барырга, шул ук археологик яктан. Киләсе елга эшли башлаячак дәүләт программасы нинди шартлар һәм таләпләр куя? Булар хакында Нияз Рахман. 65 ел бергә Россиянең ЮНЕСКОга керүенә шуның кадәр вакыт узган. Бүген бу уңайдан Мәскәүдә тантаналы чара үтте. Халыкара оешма төбәкләр белән дә тыгыз хезмәттәшлек итә. Башкаладагы чарага ЮНЕСКОның мәдәният-ара диалог буенча Россиядәге махсус илчесе Минтимер Шәймиев тә чакырылган. Хәзер Татарстандагы 3 объект ЮНЕСКО исемлегендә. Бу Казан, Кремле, Бөек Болгар һәм Зыя утрау шәһәрчегендәге биналар. Минтимер Шәймиев Мәскәүдә мәдәни мирасларны саклау буенча республикада башкарылган эшләр хакында хезмәттәшләренә һәм журналистларга сөйләде. Безгә зур бәһадә бирелә һәм сизелеп тора Татарстанның билетеп киткәнчә Россия дәүләтчелеге белән бергә эшләгән эшләрне матур йомгакларда ул сүз булачак. Шуңа күрә мин әйтәсем килә беренчедән безнең Татарстан халкына, күп милләтле һәм башка төрле һөнәр белән башка компаниялар, бизнес белән шөгыльләнә торган компанияларның Россия буенча шул ук вакытта чит илдә яши торган безнең милләттәшләрнең ярдәме белән 8 ел эчендә шундый зур үзгәрешләр булды. Сакланганны ничек сакларга? Республикада 2006 елдан бирле эшләп килгән мирас программасы тәмамлана, аңа алмашка махсус дәүләт программасы килергә тиеш. Бүген Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау буенча комитеты каршында иҗтимагый совет утырышы узды. Торгызырга акча җитми, закон кулдан тота. Тәкъдимнәрне Нияз Рахман ишетеп кайтты. Ахматуллин урамы, ул Муса Җәлил һәм Кремлевский урамга чыга. Менә монда уникаль объектларның берсе
Менә бу кунакханә 18-19 гасырга караган. Монда Александр Тарихчы Рафаэль Валиев Казанның нинди генә урамына кермә, анда тарихи мирас объекты барды. Янәшәдәге нәтиҗәләндерүне көтүче дворяннар җыйны кунакханәсе. Икенче якта Петр һәм Павел Чиркәве 300 ел торган бинада эш дәвам итә. Бүген дәүләт программасын төзегәндә бу мәсьәләләрне игътибарга алырга кирәк дип белгечләр. Шушы программалар буенча тәкъдимнәр җыела. Бүгенге көндә нинди объектны ремонт эшләргә, реставрация эшләргә, нинди шактый гына күп эшләр алып барырга, шулык археологик яктан. Аннан соң бик зур проблема кадрлар әзерләргә. Мәдәни мирас объектларын саклау төрле биналарны күз алдында тота. Шуларның берсе күп фатирлы йортлар. Бина 40 елдан артык торган икән, ул исемлеккә эләгә. Казанда шундый 175 бина бар. Төп сораулар бүген авария хәлендә булган объектларга бәйле дип белгечләр. Күбесе аларның күп фатирлы йортлар. Шуларның берсе, мәсәлән, Маргасовлар йорты. Бүгенге көндә монда яшәүчеләрне күчерәләр, суд эшләре дәвам итә. Әлеге мәсьәлә ахырга кадәр шишлеп бетмәгән. Таш биналар авыр хәлдә булуга карамастан күбесе саклана, ә менә агачларында хәл мөшкел, бөтенләй җуелганнары бар. Агач архитектурный, менә безнең мәдәни калган хәзер алар бик әз. Казанда гына 62 җирт калды. 12 проект бар безнең хәзер. Бүген иҗтимагый совет утырышында сораулар һәм тәкъдимнәр яңгырады. Бүген мәдәни мирас объектлары буенча милек мәсьәләләрен Росреестрда теркәү буенча сораулар бар. Мондый биналарның шикләрен ачыклау буенча федераль канунны үтәү буенча да дәгъвалар шактый. Әлеге объектларны кулланылышка тапшыру, инвесторларны кызыктыру, юридик сораулар буларның барысы да дәүләт программасына кертелеп тулаем кабул ителергә тиеш. Нияз Рахман, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бердәм Россиянең партия эчендәге сайлауында катнашу өчен 227 кеше гариза биргән, алар арасында министрлар, депутатлар, район башлыклары, мөгаллимнәр, табиблар бар. Бүген алар сафына парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә кушылды. Аның фикеренчә, праймеризда катнашу яшәргә генә түгел, тәҗрибәле сәясәтчеләргә дә үз-үзеңне күрсәтү һәм үз-үзеңне әйтү мәйданы. Иртәгә документ тапшыру тәмамлана, алдан тавыш бирү 26 майда, сайлау республикада сентябрь башында узачак. Кем әзер менә шушындай олышка депутат булырга, кем аңлый һәм җаваплыгын сизә, менә шушындай эшкә кирип китә алсам, мин ничектер халкыма, сайлаучыма ярдәм итермен дигән фикер белән аларга тавыш биреп праймеризда, аларны партия списогы белән я бер мандатлы округлар аркылы без депутат итәргә тырышабыз. Җиңү көненә Казанда 2 һәйкәл, бер дан аллеясы ачылачак, Кремль тирәсен амфитеатрга әйләндерәчәкләр. Республика 9 майга әзерләнә. Башкалада гына 100дән артык чара планлаштырылган. Үзәктә һичшиксез ветераннарыбыз булачак. Вот впереди должна быть надпись: «Растившим хлеб, ковавшим меч победы». Сынчы Мәхмүд Гасимов быел тыл хезмәтчәннәренә куелачак һәйкәлнең авторы. Тимерче сандалында кылыч һәм башаклар тылдагыларның җиңү өчен кырларда, заводларда тырышуын искә төшереп торачак. Через аллегорию передать. Символлар аша зур мәгънә салырга тырыштым бу эшкә. Артык купшы түгел, тыйнак, әмма төп фикерне әйтеп бирә дип уйлыйм. Яңа һәйкәл җиңү паркында урын алачак. Алар быел 2, тагын берсе Танкодром торак комплексында чик сакчыларына, Юдина бистәсендә дан аллеясын яңарталар. Җиңү көненең төп вакыйгасы гадәттәгечә 1000 еллык мәйданында. Бу юлдан легендар танклар һәм ретро автомобильләр узачак. Тантаналы парад һәм концерт программасын быел беренче тапкыр Кремльнең яшел зонасыннан да карап булачак. В этом году мы отказались от сцены. Без быел сәхнә куймаячакбыз. Күбрәк кеше карый алсын өчен шулай эшләдек. Парадта 2000-нән артык хәрби һәм кадет атлаячак. Хәзер репетиция бара. 8 май кичке 5-тә 1000 еллык мәйданында машина хәрәкәтен туктаталар. Теләгән һәркем үлемсез полкка кушыла ала. Бердә җыела башлыйлар, эштә кузгалалар. Маршрут үзгәрми. Карл Маркс урамыннан 1000 еллык мәйданына атлаячаклар. Узган ел Башкалада 160 меңнән артык кеше үлемсез полкка кушылган иде. 74 года прошло. Безнең армия илне фашистлардан азат иткәнгә 74 ел. Бөек җиңүгә багышланган чаралар каһарманнар истәлегенә баш ию, тыныч күк йөзе өчен рәхмәтебезне җиткерү ул. Җиңү паркында хәрби оркестр башкаруында 30-40 еллар көйләре яңгыраячак. Кичке 7-дә Казан арена каршында зур концерт. Әзерлек бөтен республика буйлап бара. Чаллыда, мәсәлән, җиңү көне Муса Җәлил һәйкәле янында иртәнге 9-да башланачак. Унда парад. Солдат будкасы белән, концертлар белән сәгать 12-дә инде автозавод районы башлый. Сәгать 2-дә без Хәсән Туфан
Урамында тізіле башлайбыз бесмертный полк. Шәһәр районнарда ветераннарны улылау чаралары башланды инде. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Аюпов, Илшат Мөхәммәтов, Рамил Зәкиев, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда Бөек Ватан сугышында һәлак булучылар истәлегенә куелган берничә мең һәйкәл бар. Алар бүгін нинди хәлдә? Җыелып, чистартылып, бәйрәмне көтәләрме, әллә авыл шәһәр халкының кулы җитмәгәнме? Әйдәгез бергәләп барлык. Үз торган җирегездәге һәйкәлне фотога төшереп, безнең WhatsApp-ка юллагыз. Номеры 89874200101. Көтеп калабыз. Кайсы шәһәр, район, авылда икәнне дә язарга онытмагыз. Кахарманнар юлы буйлап бөек җиңүнең 74 еллыгы уңаеннан Казанда автойөреш башланды. Ул 9 майга кадәр республиканың барлык район һәм шәһәрен кулачлаячак. Анда Бөек Ватан сугыш ветераннары, кадетлар, яшь армиячеләр, хәрби оешмаларда эшләүчеләр катнаша. Автойөрешнең беренче тукталышы кайда булды? Чараның асылы турында Илдар Сафиуллин. Үзәк урам буйлап зур колонна бара. Бер үк төрле бизәлгән, бер үк төрле машиналар. Алардан хәрби җырлар яңгырый. Бөек җиңү көненә багышланган автойөрешнең беренче тукталышы Арча зираты. Монда батырлар каберенә чәчәкләр салганнан соң ветераннар 1 май мәйданына юл тотты. Кыскасы шулай итеп, республика күләмендә автойөреш башланып китте. Моның төп максаты яшьләрдә ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләү, ветераннарга карата хөрмәтне тагын да арттыру. Олар бүген билгесез солдат һәйкәленә Советлар Союзы геройлары Михаил Девятаев һәм Гани Сафиуллин каберләренә чәчәк салды. Бу чарада сугыш ветераннары, яшь армиячеләр катнаша. Мы даем старт. Без хәтер эстафетасына старт бирдек. Шәһәр халкы күреп тора, 9 майга тулысынча әзерлек бара. Хәрби рухтагы чара Дастав идарәсендә дәвам итте. Монда республиканың һәр районыннан вәкилләр килгән. Без шул памятниклар буенча центрдан әйберлек ветераннарны бакырга тырышабыз инде, аларны бәйрәмнәр белән катлап. Бөек Ватан сугышы ветераннарының сафы елдан-ел сирәгәйсә дә, алар әлдә актив. Советлар Союзы герое Борис Кузнецов монда иң дәрәҗәле кунак. Я счастлив тем. Бу чарада шундый искиткеч булдыклы яшьләрне күрүем белән мин үземне бәхетле дип саныйм. Без ел сайын шундый чара оештырып, үзебезнең көчле булуыбызны күрсәтәбез. Колоннаның чираттагы тукталышы 1 май мәйданында. Анда яшьләр арасындагы хәрби спорт җыенын ачтылар. Автойөреш Җиңү паркында төгәлләнде. 9 майга кадәр мондый хәрәкәт башка шәһәрләрдә дә үтәчәк. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Хәтерлибез, горурланабыз, мирас итеп саклыйбыз. Казанда шундый девиз белән Росгвардия автойөреше дә тәмамланды. Хәтер вакытысы бөек җиңүнең уллары дип атала. Йөрештә 2 колонна хәрәкәт итте. Автомобильләр маршының беренчесе 20 апрельдә Мәскәү ягыннан кузгалган иде. Ул Түбән Новгород, Ульяновск һәм Уфа шәһәрләре аша узды. Икенчесе 22 апрельдә Түбән Новгородның Мәңгелек уты яныннан кузгалып, Пенза, Самара һәм Ижевск аша үтә. 2 колоннада берләшеп маршрутын Казанда тәмамлады. Әйдә ТНВ конкурсының 2 турына иҗади эшләр кабул итүнең иртәгә соңгы көне 30 апрельгә кадәр беренче таптан узган катнашучылар үзләре белән таныштырып видео җибәрергә тиеш. Кадрда дип аталучы ролик 2 минуттан артмасын. Видео материалларны жюри бәяләячәк. Өстенлек үзенчәлекле роликларга бирелә. Аларны безгә MP4 форматында җибәрү ул төп шартларның берсе. Эшләрне экранда күрсәтелгән PR ТНВ электрон адреска көтеп калабыз. Мөселман киносы фестивале дәвам итә. Бүген халыкка конкурста катнашучы тулы һәм кыска метражлы фильмнарны тәкъдим иттеләр. Алар арасында Татарстан кинолары да шактый. Мәсәлән, Шихаб хәзрәт, Вафира, Остазбикә, Байгал кебек фильмнарны карарга мөмкин иде. Шул ук вакытта Россия күләмендәге ленталар да тәкъдим ителде. Сырганаклы җәй фильмында баш рольне уйнаган Андрей Мерзликин тамашачылар белән аралашырга да вакыт тапты. Я здесь был в 2006 году. Казанда 2006 елда булган идем. Хәзер шәһәрне бөтенләй танырлык түгел. Кремль, Бауман урамнарын җентекләп карап йөрисем килә. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Спортта нинди яңалыклар бар? Казанда чирәмдәге хоккей буенча беренче тапкыр суперкубок өчен ярыштылар. Анда Татарстан командалары да шулай ук үзләренең көчләрен сынап карады. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз.
Российский исламский институт объявляет прием по следующим направлениям: журналистика, лингвистика, экономика, теология. Устаревшие роутеры пытаются казаться современными. Дом.ру – это высокоскоростные роутеры и самый быстрый домашний интернет в России по версии Speedtest. Обнови роутер, и скорости хватит на все. Qozonda Şirendagi хоккей boyuncha ир-егетләр һәм хатын-кызлар командалары арасында Россия суперкубогы өчен ярыштылар. Әлеге спорт төрендә мондый турнир беренче тапкыр оештырылган. Россиянең Ширендәге хоккей тарихында суперкубок беренче мәртәбә уйнатыла. Анда ил чемпионы һәм Россия кубогы иясе үзара көч сынаштылар. Кискен ярышта Электросталь командасы суперкубокка ия булды. Первая игра сезона, ни Казань еще не набрала форму, поэтому... Бу бит әле сезонның беренче уены гына. Шуңа күрә барысы да югары дәрәҗәдә түгел. Казанлылар да без дә яхшы формада дип әйтеп булмый. Хаталар үстендә эшләп тиешле нәтиҗәләрне ясаганнан соң төп игътибар Россия кубогын яуларга юнәлтелә. По игре на голову выше нас была команда соперника, у нас очень хорошая игра слажена. Уен буенча көндәшләр бездән бер башка югарырак иде, бик тырышып, бердән булып уйнадылар. Шулай да бу спорт бәйрәме җиңүләрсез генә үтмәде. Динамо Гепрония Вепром кызлары уңышка иреште. Безнең кызлар уен ахырындагы булит сериясендә Динамо топ командасыннан өстен чыкты. Мәскәүдә традицион ушу буенча Европа күләмендәге чемпионат һәм беренчелек башланды. Ярышларның беренче көнендә үк Татарстан спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр төрле дәрәҗәдәге 8 медаль яулады. Европа күләмендәге ярыш 28 апрельдән 1 майга кадәр дәвам итәчәк. Татарстанда анда 9 спортчы яклы. Әстерханда бу көннәрдә автоузышлар төгәлләнде. КамАЗ Мастер командасы вәкиле Эдуард Николаев Әстерханда узган алтын каган дип аталучы ярышта икенче урынны яулады. Ул ралли-рейд буенча Россия чемпионатының икенче этабы иде. Йомгаклау көнендә 290 километрдан торган махсус участокта җиңүчеләр ачыкланды. Анда зур тизлектә узыла торган урыннар һәм бурмалы юллар, шүлләр дә бар. Гомуми нәтиҗәләр буенча КамАЗ Мастер командасы җиңел автомобиль белән идарә итүче Владимир Васильевтан гына калышты. Эдуард Николаев көмеш медаль иясе, Дмитрий Сотников бронзалы булды. Айрат Мәрдиев 4-нче, Андрей Каргинов 7-нче урыннарда. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта алмашынучан болытлы һава. Республикабызда төнге температура 50 минус саклана, ә көндез шактый җылыта. Төн якын чыгышта 8 градуска кадәр җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелия-Менделеевскида көн болытлы булачак. Явым-төшемнәр юк диярлек. Алдагы көннәрдә температура күтәрелә башлый дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән яңгыр явачак. Җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә һава шартлары бераз үзгәрә, ә явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта карлы яңгыр явуы ихтимал. Кол шатырсыз калган кешегә нинди яңгыр яуса да, начар ди халык әйтемнәрендә күңел кояшын югалтмыйк. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән СМУ-12 җәмгыяте. Идел буенда кирпеч йортта аерым җылыту системалы әзер 1 һәм 2 бүлмәле квартирларның 1 квадрат метры 57 мең сумнан башлап. Приволжский торак комплексы шәһәр читендәге тормыш шәһәр эчендә. Белешмәләр өчен телефон 561 08 81. Вот смотри, вариант квартиры отличный, в экологически чистом зеленом районе. И где же вы такое найдете в городе? Пыль да газы кругом. Это за городом. Каждый день мотаться туда-сюда. Мама, 15 минут до центра, плюс индивидуальное отопление. Жилой комплекс Приволжский от 57 тысяч за квадрат. Загородная жизнь, не выезжая из города. Артрит, артроз, остеохондроз. Буыннар аурулары бик күп кыйынлыклар китерергә мөмкин.
куркынычыннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологиялары һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясыз хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда алмашынучан булытлы һава. Температура 9 градуска кадәр. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 41%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.